Хөрмәтле тамашачылар, бүгенге көннән башлап Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының кассасында менә шушындый флаерлар таратыла башлады. Әлеге флаерлар ярдәмендә сез 7 октябрьдә әлеге кассага килеп, октябрь ае булачак спектакльләргә 10 процент ташлама белән билет ала алачаксыз. Билет алган тамашачыларыбызны һәм инде регистрация үткән тамашачыларыбызны без Камал театрына экскурсиягә чакырабыз. Биредә Камал театры каршындагы мәйданга яңа сезон ачылуга багышланган безнең чарабыз узачак. Әлеге чарада узган сезонның иң яхшы премьераларыннан өзекләр күрсәтәчәкбез. Һәм инде безнең тамашачыларыбыз яраткан артистлары белән фотога төшәчәк. Әле алай гына да түгел, бездә уеннар, төрле-төрле чаралар уздырылачак һәм әлеге чарада откан кешеләргә менә шушындый бүләкләр тапшырылачак. Ә иң ахырдан, хөрмәтле тамашачыларыбыз, Кәрим Тинчурин һәм Салих Сәйдәшевның Үлмәс зәңгәр шәл әсәре белән безнең 111 нче сезоныбыз башланачак. Әлеге чарада Камал театрын колачла дигән флешмоб та булачак. Без Камал театрын яратабыз. Фәнис Җиһанша.